яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Шаллыга Донецк өлкәсеннән килеп урнашкан гаилә Владимир Путинга сорау бирде. 9 бала тәрбияләүче гаиләне нәрсә борчый? Сидоровканың С-17 һәм Гвардейска 17 йортлары арасында яңгырдан соң күл җыела, халык ярдәм көтә. Икенче гимназия укучысы Булат Заһретдинов Россия күләм тарихи диктант җиңүчесе булды. Аны 22 июнь көне Мәскәүдә бүләкләячәкләр. 4 сағаттан артык дәвам иткән әңгәмә кабул ителгән сораулар саны 2 миллионга яккан. Владимир Путин белән туры элемтәгъдәттәгечә төрле өлкәләрдәге проблемаларны күтәрде. Аның кысаларында Чаллыда яшәүче гаиләдә президентка үз соравын бирде. Владимир Люлькович 9 бала әтисе. Алар 2014 елда Донецк өлкәсенә караган Дзержинсктан Чаллыга килә. Үзләренең нигезендә снаряд шартлый, шуңа да гаилә Чаллыда төпләнергә уйлый. 5 ел уса да алар һаман качкын статусында, Россия гражданлыгын алмаган. Быел Россияда Украина халкына гражданлык алу таләпләрен җиңеләйтү турындагы указга кул куелса да, гаилә бу көнгә кадәр документсыз. Владимир Путин Украина качкыннарына Россия гражданлыгын алу нормативларына үзгәрешләр кертүне карарга вәгъдә итте. Люлькович гаиләсе исә ярдәмне беренчеләрдән булып алачак. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов белән дә сөйләшербез дип аңлатты ил башлыгы. Без әлеге гаиләдәге үзгәрешләрне күзәтеп барачакбыз. Яңгыр явып үтсә, Сидоровка бистәсендә яшәүчеләр борчуга кала. С-17 һәм Гвардейска 17 йортлары арасында яңгырдан соң зур күл һәм пычрак барлыкка килә. Алар ярдәм сорап Чаллы ТВның кайнар линиясына мөрәҗәгать итте. Лилия Гатина репортажы. Сидоровка бистәсендә мондый күренеш аз гына яңгыр явып беткән саен кабатлана. Бирдә су коесы юк, шуңа да су җыела. Бу җәүлеләргә дә, машина йөртүчеләргә дә уңайсызлыклар тудыра. Хәзер монда юлга су җыела, мәчеткә барырга юл юк. Үсен чәчрәтеп китәләр. 1 километр яннан аерым йөрим мин. Яңгыр явып беткәннән соң монда сразу шундый күлләр җыела, су постоянно тора инде монда. Машина чәчрәтеп китәргә может әлбәттә. Җәяү йөргәндә, менә улым белән чыктык бүген велосипедта. Шулай әкрен генә үтәбез инде шул күлләр арасыннан. Мэрия матбугат хезмәте сүзләренә караганда, юлның бу өлешенә автомобиль юллары предприятиесе хезмәт күрсәтә. Аларның сүзләренә караганда, бу проблема турында оешмада беләләр. Хәзер проблеманы чишү өстендә эшлиләр. Комсомол башкарма комитеты белән берлектә күчмә киңәшмәләр планлаштырылган. Лилия Гатина, Фәнис Иксанов, яңалыклар. 21 июнь көне мин булмаган гаиләләрне ачыклау буенча кайнар элемтә эшләячәк. Анда Татарстанның теләсә кайсы шәһәр авылыннан шалтыратып караучысыз калган балалар һәм картлар гаиләдә хатын-кызны я балаларны җәберләү очраклары турында хәбәр итәргә була. Телефон номеры экраннарда бирелә: 8843 236 0071. Кайнар элемтә иртәнге сәгать 9-дан кичке 4-кә кадәр барачак. Икенче гимназия укучысы Булат Заһретдинов Россия күләм тарихи диктантта җиңеп чыкты. Диктант Бердәм Россия партиясе башлангычы белән 7 майда узды. Акциядә республиканың 5 шәһәре шул исәптән Чаллыда катнашты. Булат Татарстаннан финалга чыккан бердән-бер кеше. Ул башка 9 җиңүче белән 22 июнь көне Мәскәүгә чакырыла. Тантаналы бүләкләү Россия башкаласының җиңү паркында булачак. Әлегә безнең иҗат төркеме Булат белән Чаллының җиңү паркында очрашты. Диктант Победа да сорау булган иде. Әмма бу танк турында түгел, аның иске модификациясы турында. Т-34 танкы турында Булат бар нәрсәне белә. Егет хатасыз барлык сорауларга да җавап тапкан. Диктантка 45 минут вакыт бирелгән булса, Булат биремнәрне 5 минут эчендә эшләп чыктым ди. Минем өчен диктант бик катлаулы булмады. Чөнки мин история фәнен бирдем һәм хәзерге көндә мин бик нык үземнең тарих укытучысына Ринат Габдрахмановичка рәхмәт әйтәсе килә, чөнки ул мине анда җибәрде. Тарихтан бердәм дәүләт имтиханының нәтиҗәсе билгеле. Булат 98 балл җыйган. Тарих фәне белән кече яшьтән кызыксына. Даталарны бит тезистә калдыра. Әзер белемнәрне үзләштереп кенә калмый, тарихи вакыйгаларны анализлый, аларга бәя бирә. Тарих фәне ул бик нык кызыклы, чөнки хәзерге вакыйгаларны рәхәтләнеп үткән вакыйгалар белән бәйләп була. Тарих фәненнән генә түгел, бөтен фәннәрдән дә ул һәр вакытта дәрескә әзерләнеп килә. Кайсы вакытта сорасаң да аның җаваплары һәр вакыт излекле, уйланылган, төгәл, матур җаваплар бирә. Мәктәбебезнең горурлыгы алга таба татар милләтенең йөзек кашы булырдай
горурлыгыбыз буларда егет. Булатның сыйныфташлары да тарих дәреслекләреннән укып аңлашылмаган темаларны дустыбыз бик кызыклы һәм җиңел итеп аңлата диләр. Булат ул шундый яхшы күңелле кеше һәм безнең гел сораулар килеп чыкса, ул безгә гел ярдәм итәргә генә тора. Булат бик ярдәмчел, гадел. Аралашуының белән бик җиңел. Хәзер Булат сыйныфташлары белән бердәм дәүләт имтиханнарының нәтиҗәләрен көтә. Максаты КФУның юридик факультетына укырга керү. Тиздән ул Мәскәүгә китәчәк. Бөтен Россия тарихи диктант җиңүчеләрен җиңү паркында бүләкләячәкләр. Алар Мәскәүнең әлеге паркындагы истәлекле урыннарында да булачак. Егет әлеге сәяхәттән яңа тәэсирләр белән кайтачагына һичшиксез ышана. Фәридә Собирҗанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Тукай районы хуҗалыкларында кышка терлек азыгы әзерлиләре бу көнгә күп еллык үләннәрдән 1614 тонна печән тупланган. Сенаж салу һәм яфрак азык әзерләү бара дип хәбәр итә авыл хуҗалык идарәсе. Тукайлылар хәзер кырларны 43 бүҗәкләргә һәм шул үләннәргә каршы эшкәртү белән дә мәшгуль. Ешкараланың Мариэл спорт аренасында Локобол 2019 РЖД халыкара фестиваленең төбәкара этабы узды. Ул Локомотив һәм Россия җыелма командасы ярымсакчысы Владислав Игнатьев исемендә иде. 2008 елда туган малайлардан торган 10 команда суперфиналга 2 юллама өчен ярышты. Шалының КамАЗ командасы нинди нәтиҗәгә иреште? Алдагы сюжетта. Мариэлда КамАЗ уенчылары 6 матчта катнашты. Төркем этабында 2нче урынга чыктылар. Ярым финалда Шаллы футболчылары Ульян шәһәренең университет командасын 2-0 белән җиңде. Финалда КамАЗ Кировның Динамо 5-нче спорт мәктәбе командасы белән уйнады. Сначала начал нас соперник прессинговать, мы пропустили. Потом стали появляться моменты. Мы заработали пенальти, забили. И в конце матча могли еще один пенальти поставить, но судья не поставил, и дошло все до серии пенальти, мы проиграли. Если тут говорить о взрослые переживают, то дети, понятно, тем более финал. Финалов у нас не так много, как хотелось бы. И поэтому, я думаю, это не справились с нервами. Все-таки еще 10-11 лет, мы только учимся. Локобол 2019-ның Мариэлдагы төбәкара этабында КамАЗ командасының иң яхшы уенчысы итеп Владислав Голубев танылды. 8 голның 7-сен ул кертте. Это награда, то, что я старался, забивал голы и помогал своей команде выигрывать дальше, проходить финал и выйти в Москву. Яшкараладагы турнирда КамАЗ 2008 2нче урынга чыкты һәм суперфиналга барачак. Матч августта Мәскәүдә уза. Анда илнең 2008 елгы иң көчле футбол командалары катнаша. Римма Султанова, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Покупай шубу летом со скидкой до 70%. Сотни моделей шуб. Большие размеры в наличии. Рассрочка только с 21 по 23 июня в Экспокаме. Мастерская очков «Глазка». Профессиональный центр по ремонту очков. Пайка пластиковых оправ, титановых, металлических, а также замена флекс, шарниров, заушников и многое другое. Мастерская очков «Глазка».